Башкортостанда ситтен бал корттары пакетін карантинһыҙ индереү тыйыла. Был хәл нисек контрольдә тотыла? Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башкортостан умартасылары төбәк йәмәғәт ойошмаһы ағзаһы Ильяс Исламғолов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Ильяс Заһитович, шулай итеп әлеге ваҡытта Башкортостандан индереү бал корттарының пакетін ул мотлаҡ карантиннан башҡарылырға тейеш. Шулай. Карантин... Нисә көн? Шит илләрҙән керткән кортлар карантин үтергә тейеш 30 көн. 30 көн. Был тәртип үтәләме әле ул? Бу тәртип үтелмәй. Бик сирәк вакыт кына үткәрәләр карантин. Ҡайһы яҡтан индерәләр Башҡортостанға? Ҡайһы яҡ сиктән? Еш Үзәк Азия илләренән, в основном Узбекистаннан. Һәм ни өсөн һуң индерәләр ситтән? Үҙебеҙҙә һуң беҙ Башҡортостан бал иле, бал ҡорттары иле. Ни өсөн һуң ситтән индерәбеҙ? Үзбекистандагы кортлар иртәрәк, шок кына иртәрәк киләләр. Һәм аларның хаҡлары да шок кына кәмерәк. Но былтырдан башлап, инде алар да ҡиммәтләнде. Безнең Башҡортостан бал кортлары хаҡлары белән тигеҙләнде инде дисәң дә була. Сағыштырып әйтәйек бына. Хаҡларымы? 5,500, 6,000-ға тиклем җитә Үзбекистан бер бал корты пакеты. Беҙҙең Башҡортостанда үҙебеҙҙең башҡорт бал корттары? 6,500, 7,000-ға җитә инде, пародисты булса. Һәм нимәне ата һуң бына? 1,500 аҡса ғына атамы һуң? Сит илдән индергән бал корттарын һатып алып умартасы. Алар иртәрәк тә килә. Апрель уртасында, апрель азагында безнең кортлар май башы, май уртасы, койчысы берләре дә май азагында саталар. Әммә апрель башында уҡ бал корттары пакетін һатып алып, бал йыя башламай бит инде умартасылар? Жия башламай да, уже развитие бара. Эш башлана? Эш башлана инде. Умартачының жаны тыныч, уже йортларында торалар, нителәр. Барыбер алар апрельдә килүе дөрес түгел, потому что ул вакытта әле безнең возвратный холода, кырау төшә, ул пчела пакетының коробкалары нәзек, ҡалын түгел, суыҡ керә, күкәйе туңа, расплод туңа, шуан тагын шул ширләр килеп чыга инде. Бына без әле төп мәсьәләгә барып киттек. Бында иртәрәк һатып алыу, арзаныраҡ һатып алыу ҙа түгел проблема. Ниндәй сирҙәр инә сит бал корттары менән бергә? Былтыр менә без хеҙмәтләштәр белән бергә чыгышлар ясадык. Россельхозтанзорны, ветеринарларны чакыртып, полиция чакыртып, 4 шундый сауза урынын таптык та ачыкладык. Анализларны җибәргәч, пробаларны һәрбер очракта назематоз шире табылды. Ул карантин шире. Ул кортның ишәге шире инде. Ягъни ул безнең бал корттарына был сирдә юктыра. Юктыра. Безнең бал кортлары барып су ишә, бер күлдән. Ул кортлар, килгән кортлар бер сәскәнән һәркәялар. Бал йыялар, бер-берсенән итәләр. Бынан тыштагы ниндәй сирдәр хәүеф тудыра? Менә былтыр безнең активистлар тоже анализлар алганнар, безнең Салтыкова Елена Станиславовнаға иттеләр Уфимский институтка. Болезнь мешочатого расплода дигән шир табылды. Тоже бик куркыныч шир. Нәфелгә йогынты яһай тимәк. Популяцияға нисек йогынты яһай? Бына ул бит инде сирдәр ҡырылды ла, һуңынан үҙебеҙҙең бал корттарын яңынан тергеҙҙек, яңы пакеттар менән һатыуға сығарҙык түгел. Ул бит нәҫелгә лә иң ҙур хәүеф шунда. Шулай. Ана корт парланыр өсөн чыгып очады. 10-15 эре корт белән парлана. Шуңа күрә нәсел бозола да, безнең башҡорт кортының генофонды юыла инде дисәң дә була. Шуңа күрә безнең башҡорт корты үрәнгән озон ҡышҡа, үрәнгән, нишәмә миллион йыл бит инде шулай йәшәгән озон ҡыштыларда.
Бундағы табиғат шарттарына яраклашкан тоқым дип әйтергә мөмкин. Шулай дип әйтергә мөмкин. Ситтән индерелгән бал кортлары бездә кышламай. Ситтән индерелгән бал кортлары алар үрәнгән кыска кышка. 2-3 ай. Шуңа күрә алар аны чыдай алмайлар. Бына әйтегез әле, әлеге вакытта нимәләрдә без асыкланык. Ситтән индерелгән бал кортлары улар арзанрак. Һәм хатып алдың, яй буена уларда асраның, һәм кышкыһын улар белән бөтенләй булышмайһың дип әйтергә мөмкин. Шуңа күрә аларны алалар да, кайсы бирләре шуңа күрә. Шул ягы менән уңайлы димәк. Ничек каршы тора алабыз? Беренчедән, әлбәттә, аңлату эшләре алып бару кирәктер. Үзебезнең тукымды бозабыз, популяцияны юк итәбез дигән аңлату эшләре. Шулай, табигать, минем уйлауымча, табигать үзе белә ул. Ничә мең ел битендә алар монда яшәгәннәр, кеше шулай гел бөтен әйберне әйбәтләргә тырышып, шулай табигатьне боза дип уйлыйм. Үзенә уңайлыктар эзләп дип әйтәйек. Үзенә уңайлыклар эзләп, табигать үзе белә инде, в общем, дип уйлыйм мин. Шуңа күрә ничек каршы торырга һуң? Аңлату эшләре кирәк. Аңлату эшләре кирәк. Менә шундый передачалар төшерергә кирәк. Социаль челтәрләрдә сөйләйбез инде, газетләрдә язабыз, шулай кешегә аңлатырга кирәк. Вообще мондый читтән килгән контрабанда кортларын, бал кортларын ала ике төрле кеше. Кемдер аңнап ала аны, кемдер аңламач ала. Аңнап алганнары инде алар ел сайын алалар, күпләп алалар. Яз көне алалар, җәй эшләйләр дә, көз көне я когалар аларны, я инде саталар 300-га җылы йокларга инде шунда. Краснодар йокларынамы, 1000-1000 2000-га дигәндәй. Ә без бит инде бер минимум 20 кило бал калдырабыз кышкылыкка. Кыш бозга илтәбез, төшерәбез бит инде, амшанникка илтеп куябыз аларны, койгырабыз алар өчен. Кораштыргалайбыз бит инде, вентиляциясын. Сирләп китмәһеннәр дә баягы. Шуннан соң яз көне опять аларны чыгарабыз. Алар интекмиләр шулай саталар да, калдырган 20 кило балны откачивать итәләр дә инде. Как раз шул яз көне тагын бер чыла пакет алырлык акча була инде ул. Оптым даже сатсаң да. Ничек туктатырга мөмкин һуң буны? Ничек туктатырга мөмкин? Кирәк Тулыгынса тыю яклап. Тыю кирәк, тулыгынса тыю кирәк. Ниндидер айрым бер төбәк сектәрендә генә бул тыюды индереп буламы? Буладыр. Һәм әле ошондай тәкъдимдәр менән сыгышаһыгыз, димәк. Башкортстан умартасылары төбәк җәмәгать оешмаһы менә әле ошондай тәкъдим менән сыгышаһы тулыгынса индерүдә тыю. Умартасыларның бер нисәһеннән ишеткәнем бар, ошо тәкъдимдә республика башлыгы Ради Хабировка ла әйткерелгән ул тәкъдим. Буна нисек әлеге вакытта үзебезнең бал кортларын хатуда без ошо ситтән индерелгән бал кортларыннан яхшырак шарттар тәкъдим итә алабыз. Бәлки ниндидер субсидиялар, умартасыларга ниндидер уңайлы шарттар индерү кирәктер. Ниндидер субсидиялар бармы һеҙҙең өсөн? Субсидиялар әзерәк барлар, грантлар бар, субсидиялар бар. Но именно монда разведение белән шөгыльләнергә кирәк. Беренче елны, башларга авыр. Беренче елны кирәк балдан отказ итәргә. Бал корты семьяларын, гаиләләрен күбәйтергә. Менә, например, бездә быел 100 семья, алардан 300-400 эшләсен килә икән, балны онытырга кирәк инде быел. Шуңа күрә акчасы да әз булачак. Зато икенче елны яз көне можно уже 300-400 шундый ук пчелопакет, бал корты пчелопакеты сатырга. Тимәк, буның өсөн тәүдә үзеңнең эшеңне башлаган сакта ниндидер исәпләүләр алып барырга һәм башка кирәк. Шуңа күрә хөкүмәттән, авыл хуҗалыгыннан ярдәм булса, конечно, безгә җиңелрәк булыр. Ильяс Әхәтович, буна ситтән бал кортлары индерү ул бары тик Башкортстан умартасыларына янаган проблемамы, әллә ул Рәсәйнең башка төбәкләре өчен дә танышмы? Башка төбәкләргә дә бу проблема таныш. Просто башкорт балын, башкорт кортын сокларга да, якларга да тиешбез дип уйлыйбыз да, шуңа күрә шулай хезмәтләшүләр белән җыелыштык та, шулай эшләй башладык. Зур рәхмәт сезгә, уңышлар теләйбез эшегездә.
Хөрмәтле тамашачылар, ситтән бал корттарын индерүҙе сикләү тураһында без Башҡортостан умартасылары төбәк йәмәғәт ойошмаһы ағзаһы Ильяс Исламғоловна һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.